Туган көне уңайыннан татарлар тапшыруы Иске шәһәр татар милли оешмасына сәяхәт итәргә булды. Иске шәһәр Төркиядә яшәүче татарлар өчен аерым бер урын биләп тора. Сүз хәбәрчебез Илсур Нафиковка. Бик шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көне алдыннан татарлар редакциясе Иске шәһәр милли оешмасына сәяхәт итәргә булды. Иске шәһәр Төркия татарлары өчен аерым бер роль уйный. Татар милли оешмасы да актив эшләвен дәвам итә. Хәзерге оешманың бинасы Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2013 елда тантаналы һәм көтелгән вакыйга буларак ачылды. Тарихи әһәмиятен аңлар өчен без татар милли оешмасы әгъзалары белән күрешә алдык. Оешманың үткәне, бүгенгесе билгеләнде. Мөхтәрәм милләттәшебез Вахид Ирдәм үзенең татар телен өйрәнү тәҗрибәсе белән уртаклашып, яшьләрнең бу мәсьәләдә каршылашкан авырлыкларын да аңлатып китте. Татар телini biz авылларда öğrendik. Türkiye'de Tatar mektepleri yok. Biz avulda indi 7 yaşına kadar Tatarca sileceğiz. Türkçe bilmiyoruz ki. Şehirde tuğan balalar, Eskişehir kalasında alar ezbile. Biz avulda öğrengen için en ileriden etilerden biz indi 50 yıl, 60 yıl yaşayan sayın şolay Tatar teli devam ete Türkiye'de. Hazır biz bunda Eskişehir'de tuğan balalarga da Tatar telini öğretirge kurs açarga uğraşabız, mektep açarga uğraşabız. Татар милли оешмасы актив эшлеклесе Якуб Әфәнде Акчура белән уздырылган чаралар турында фикерләрен алдык. Үзенең тамырлары белән дә таныштырып китте. Eti yağı bilgili tügül çünkü alar bir küçükine vakitte çıkkanlar Rusya'dan. İnalda Suriye'nin Şam şehrine Damakus tipeytiyle anda barganlar. Eni yağı Lenegorsk rayonu Sarabikul avulu. İlk ismi Ebi avulu bulgan. Ondan çıkıp kilgenler. Иске шәһәрдә Татарстан Республикасыннан килгән студентлар да белем ала. Шул ук вакытта үзләренең тамырларын онытмыйча татар милли оешмасының чараларында да катнашырга тырышалар. Гаиләмне, туган авылымны, дусларымны, ризыкларны, иң яраткан ризыкларым да бар инде. Аларны бик нык сагынам. Һәм әлбәттә татар телен. Татар милләте өчен үзенчәлеген, тарихи үткәнен, мәдәниятен саклау һәр вакытта мөһим бер максат. Милләтебез аталарыбыздан калган мирасны дөньяның төрле якларында үстерергә һәм алдагы буыннарга җиткерергә тырыша. Тарихыбызны белик һәм саклык җәмәгать. Илсур Нафиков, Касым Нурдинов, Татарлар, Иске шәһәр, Төркия.